Быйыл ураза гайты табигатьтең иң матур чагына туры килде. Сандугачлары сайрап торган иртәдән башланды ул. Хәбәрчебез Рания Абдрахманова Апас районының Кече Булгайыр авылына юл алды һәм авыл гаетендә катнашты. Авылда бәйрәм иртәсе. Кышлар сайраган тавышка бабайлар мәчеткә таба атлый. Ураза бәйрәме намазына ашыгалар. Шушы айда біз бүтін ғөрф-гадәтләребезне барлыйбыз, туган томашаларыбызны барлыйбыз, кадерлибез. Аллаһу акбар, Махруза Газизовның балалары, оныклары кунакка кайткан. 92 яшьлек әби гаиләсе белән зиратка, якыннарының рухына дога кылырга бара. Уразаларым бетте, Аллага шөкер, ураза тотам, ураза калдырганым юк. Әнинең теләкләрен зурлап торабыз инде, шуның теләкләре белән яшибез. Хәлләрегез бар, Нихәл Маруза апа. Бу вакытта Зәйтүнә апа өендә мич яга, якыннары өчен бәйрәм табыны ясарга җыена. Апак пиштә кыймаклар кызарганны өстәл янында оныклары көтеп утыра. Бу гаиләдә ураза бәйрәмендә матур гореф-гадәт бар. Бәйрәмнәрдә, ураза бәйрәмендә, аннан соң инде гаит бәйрәмнәрендә шулай барсында кыймак пешерәләр, юка пешерәләр, кем нәрсә пешерә ала. Бусы инде кыймак. Монда пистә пешкәннең тәме икенче. Давай, монда куегыз. Түгәрәк өстәл артында бергәләп чәй ичүдә бәйрәм көнне аеруча тәмле. Апас районыннан Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа